Гүлшәшәк Галиева. Тулғақ. Яңа ел да килеп җитте. Туйлар да матур үтте. Яшьләр Хәдичә өендә яшәүне кулай күрделәр. Хәдичә үзе дә Саимәнең башка җиргә күчеп китүен теләмәде. Бик яратты ул аны. Инде әкрен генә җырлап та җибәрсә, бөтен эшен ташлап, онытылып тыңлар булды. Әллә инде тавышы бик моңлы булгангамы, нишләптер ул аны кызгана да. Кайчак бәхетләрең генә булсын инде балакай дип куя иде. Туйдан соң 2 атна буе Хәдичә яшьләрнең үзләрен генә аулакта калдырып, кунарга күршесе Гайшәгә йөрде. Беренче тапкыр кияү белән килен мунчасында таңнан торып бик хәсиятләп үзе якты. Яшьләр кергәнче берәр дошман фәлән мунча ташына тавык тизәге салып чыкмагае дип үзе үк саклады да. Сәгать 9-ларда Хәдичә әкрен генә яшьләрнең ишеген какты. Ишекне Саимә ачты. Күз төпләре сизелер-сизелмәс кенә зәңгәрләнеп, йөзе сулыгып киткәнрәк күренсә дә, кәләш бик шат иде. Бәхете тышка ташып чыккан. Үзе ояла, Хәдичә апасының күзләренә туры карый алмый. Кызның йөзен күрүгә Хәдичә Габделхәй белән булган беренче төннәрен күз алдыннан үткәрде. Ул арада күршесе дә кирип җитте. Әле кайчан гына без дә шулай бәхетле идек бит, Гайшәкәем. Бәхетләре ахыр көннәренә кадәр барсын. Без күргәннәрне Ходаем аларга күрсәтмәсен. Без күргәннәр газизләребездән аерылып, яшьтән тол калып, ир белән йоклау рәхәтеннән мәхрүм булуларыбыз да бик җиткән. Син әле Габделхәең белән 6 ел шикердәшеп яшәп калдың. Ә менә миңа ир рәхәте 6 көндә тәтемәде. Кавышуыбызның нәкъ 6нчы көнендә Алланың каһәре төшкере, сугыш сабирымны кайнар куенымнан сурып алды да, ут эченә илтеп салды. Ярар, сүзләрдән коймак пешмәс күрше. Мунчадан чыгышларына кияү коймагыбыз майда ессен. 2 күрше шикердәшеп мич тирәсендә кайнаша башлады. Берсе чүпрәсен салып коймакка камыр туглады. Икенчесе мичкә ут тиргизеп җибәрде. Читтән карап торганда, алар үз балаларын өйләндерүче аналарга охшаган. Тормыш авырлыгы аларның күңленнән башкалар бәхете өчен шатлана алу сыйфатын юып төшерә алмаган икән әле. Мунчадан соң Саимә Хәдичә апасына рәхмәтләрен әйтергә Гайшәләргә сугылды. Бөтен өйгә хуш исләрен тараткан, парлары чыгып торган кайнар мич коймагын күргәч, әйтәсе сүзләрен онытып җибәрә язды. Бик тә ашыйсы килгәнен аңлады. Бу коймакларны алачык балакайым. Беренче мунчадан соң чәйне икегез генә, кияү коймагы ашый-ашый, рәхәтләнеп ичегез. Кичкә Аллаһ боерса, кияү пилмәне пешерергә торабыз. Анысына монда безгә генә керерсез. Гайша апаң пилмәнне бигрәк тәмле пешерә ул. Бу көннәрне үзегез генә булыгыз әле. Сөешеп туя алмый торган чагыгыз, кадрин генә белә күрегез. Сәвит биргән көнлек ялыгызның урыслар мидәвәй мисәс диләр бугай. Рәхәтен күрегез. Без ашарыгызга әзерләп кертеп торырбыз. Худайга шөкер. Көтү куасыгыз, эшкә барасыгыз юк әле. Нинди генә рәхмәтләр әйтсәм дә аз булыр. Сез безгә әнием хөрмәтләрен күрсәтәсез. Саимәнең күзләре дымланды. Бу яхшылыкларыгызны мәңге онытмам. Айрата бу көннәрем өчен мин икегез алдында да бурычлымын дип, рәхмәтләрен укый-укый, Саимә тәлинкәгә өелгән кайнар коймакны күтәреп, Саматы янына ашыкты. Яшьләрдән соң Хәдичә белән Гайшә мунчага килеп керсәләр, исләре китте. Бөтен җирдә тәртип. Алгы якның сәкесенә өр-яңа җәймә җәелгән. Саимә үз җәймәсен онытып калдыргандыр, алып куйык дисәләр, җәймә астындагы 30лык акчаны күреп, икесе дә шаркылдап көлеп җибәрделәр. Субханалла, борынгы йолаларны да беләләр икән. Мунча ягучыга кияү бүләге булса. Егет юмарт икән, рәхмәт төшкере. Димәк, кәләштән бик канәгать дигән сүз инде бу дип, ахирлар мәгънәле генә елмаештылар. Өйләнгәненә 3 ай дигәндә, Саматны бер тавыштан колхозга рәис итеп сайладылар. Элекке рәис Сәгъди абзый. Пенсиягә китәр алдыннан: "Энем,
Сиңа безнең авылда төпләнергә туры килмәгәе. Үз урыныма рәис итеп сине тәкъдим итәм. Белемең, тырышлыгың бар, үҗәтлегең дә җитәрлек. Авыл халкы күптән үз итеп өлгерде. Райкомда ризалар, тәвәккәллә инем дигән иде. Сәгъди абзый алдан кайгырткан икән. Әйтәм, аны узган ел партиягә керергә димләгән иде. Партия дигәннәре менә нәрсә өчен кирәк булган икән дип уйлап алды Самат, һәм каршы килеп тормады. Шулай да ышаныч белдерүегезгә рәхмәт, Сәгъди абзый. Тик булдыра алырмын микән диде. Син дә булдыра алмассаң, кем генә булдырыр икән? Әмма хисапчың белән бергә эшли алмассыз, пожалуй. Дөрес, Фәридә акылсыз кыз түгел, эшен белә. Ләкин үзең чамалыйсыңдыр. Кызлар гыйшкын кире какканны гафу итә алмыйлар дип, Сәгъди абзый күңелен тырнап торган фикерен әйтми кала алмады. Фәридә белән сөйләшүне үз өстенә алды. Фәридә үзе дә, хәтта әнисенә дә әйтми-нитми генә эш эзли башлаган иде инде. Мәктәп завхозының күрше районга эшкә күчүе, бирим дигән кылына чыгарып куяр юлына дигәндәй, бу авыр мәсьәләне җайлы гына шишәргә ярдәм итте. Колхозга район финанс бүлегеннән бер яшь кенә егетне бухгалтер итеп җибәрделәр. Яшь рәиснең язгы чәчүне тиз һәм сыйфатлы башкарып чыгуы җитәкчеләрнең Саматка ышанычын ныгытты. Беренче секретарь Әхмәдиев колхозга бер килгәч, Саматка гаиләсе белән якыннанрак танышу теләге барлыгын белдерде. Рәис нишләсен? Тиз генә бер сарык суйдырып, Хәдичә белән Саймә өстәл киләделәр. Мич ягып, бәлеш тыктылар. Олай-былай белмәссең, бәлки кирәге чыгар дип, Гайшәгә мунча ягарга куштылар. Очрашу, танышу матур үтте. Саймә башта уңайсызланыбрак торса да, үзен тиз кулга алды. Беренче дигәннәре 50ләргә җитеп килгән, зур тәҗрибәле, кешеләрне күп күргән, дөрес бәяли белүче кеше булып чыкты. Үзен бик гади тотты. Ризыкларны да макта башлады. Идәндә торган баянны күргәч, кем уйный? Мөмкин булса, шыгырдатып алыйм әле дип, кулына баянны алды һәм матур гына итеп авыл көен уйнады. Аннары «Оста барында кулыңны, остаз барында телеңне тый» дигәндәй, «Хәзер сезне тыңлыйк инде» дип баянны Саматка бирде. Самат берничә ки уйнаганнан соң Саймә җыры белән иренә кушылды. Башта әкрен генә, кыяр кыймас кына киләсә дә, таушы торган сайын көчәя, ышанычлырак төс ала барды. Билгеле инде, Саматның осталарча уйнавы, Саймәнең Гөлҗамалны җырлавы беренчене таңга калдырды. Яшьләргә соклануын яшермәде. Бик шәп уйныйсың икән, диде Әхмәдиев. Самат аның мактауыннан уңайсызланып китте. Райком секретарьларын кырыс һәм коры чиновник итеп кенә күз алдына китергәнлектән, Әхмәдиевның җырга шулай мөкибән китүе аны бераз сәерсендерде. Иренең кыенсыныбрак калуын күргән Саймә беренчегә кыю карап булай диде. Бәлки, Хәлил белән Галия Бану җырын тыңларсыз. Бик рәхәтләнеп. Илаһи бу моң алдында Әхмәдиев үзенең беренче икәнен дә онытты. Түзмәде. Хәлил җырына әкрен генә үзе дә кушылып китте. Самат сиздермичә генә җырда аның үзен генә калдырды. Соңгы куплетларны алар Саймә белән икесе кара-каршы җырладылар. Соңыннан өчесе дә шатланып кул чапты. Нинди гүзәл мизгелләр. Гаҗәп. Саматның исе китте. Кеше күңелендә ниләр ятканын белеп булмый шул. Я егет, мунча булыр шикелле әйткән идегез бугай. Хәлләр ничегрәк? Хуҗа кешеләрне чаба беләсеңме икән? Күрсәт миңа тагын бер һөнәреңне, диде Әхмәдиев. Үзегез әйтмешли, бик рәхәтләнеп. Саймә бу сүзләрне ишетүгә, өр-яңа бирнә сөлгеләрен, җәймәләрен алып, мунчаның әзерлеген карарга йөгерде. Мунча чыннан да шәп булган ахыры. Ирләр нидәндер көлешә-көлешә күлмәкләрен кулларына гына тотып, җете алсуланган, ялангач тәннән генә чыктылар. Икесенең дә арка, күкрәк, беләк мускулларының уйнап торуыннан күзләрен ала алмыйча карап торган Саймә, үзенең бу халәтеннән уңайсызланып булса кирәк, тизрәк өстәл тирәсенә ашыкты. Саймәнең үз-үзен тотышы, тәҗрибәле беренче күзеннән читтә калмады билгеле. Ул Саймәгә таба белән ишарәләп, серле генә әйтеп, Саматка күзен кысты. Кызны сайлый белгәнсең, молодец.
Бір-бірігізнің қадірін біліп яшагыз. Әміне мунчада чабыну тәртипләрін үйренергә кирәк әле сиңа. Сезнең кебек кеше өйрәтсә, без әзер, диде Самат. Әйе, һәр нәрсәнең җайы бар. Бәрәңгенең майы бар дигәндәй, чабынуның да үз тәртипләре дип башлады беренче. 2 кулда 2 миллек булырга тиеш. Ул синең кебек кисәк-кисәк суққалап түгел. Йомшак, шул ук вакытта җитез хәрәкәтләр белән тәнеңне иркәләргә тиеш. Кулдагы мунча себеркеләре цирктагы оста жонглерларның хәрәкәтләре төсле бер ритмга көйләнә. Чабынучының тәне шушы ритмга яраша һәм йомшак себерке белән тән кушылуыннан бөтен күзәнәкләрдә рәхәтлек барлыкка килә. Шул вакыт тәмам изрисең. Тәнең генә түгел, җаның да паклана. Безнең борынгы бабаларыбыз мунчаны тәнне чистарту урынына әйтеп карамаган. Мунчада кешеләр бер-берләре белән аралашкан, чәй эчкән, ниндидер проблемаларын чишкән. Шулай, дустым, мунча безнең бабаларыбызның рестораны да, мәдәният үзәге, чистарыну, паклану урыны да булган. Самат беренченең һәр сүзен күңеленә сеңдерә барды. Аның халкыбызның гырыф-гадәтләрен яхшы белүе, аларны ихтирам итүе яшьләрне сокландырды. Чәй янында беренче бу очрашудан канәгать калуын белдерде. Урып җыю эшләренә тотынганчы, үзең турында уйларга кирәк. Рәис булып, кеше почмагында тормассыз бит инде. Үзегезгә өй салу хәстәренә тотыныгыз. Урман кисәргә рөхсәт биребез. Төзү материаллары белән булышырбыз, диде ул. Беренченең бу сүзләре яшьләр күңеленә хуш килде. Әйе, һәр кемнең үз уясы булырга тиеш. Юкса, Хәдичә апаны да туйдырып бетерүләре мөмкин. Рәис булып сайлангач, эше аеруча күбәйде. Соң кайтыла. Өйгә ничек кенә сак кирергә тырышма, Хәдичә апасы уяна. Өлкән кешеләрнең йокысы бик сак була шул. Кирәк, бик кирәк үз уяң. Фәридә белән бер мәктәптә эшләү, һәр көн очрашып тору Саимә өчен җиңел булмады. Өй салу эшләренә тотыну аркасында өстәмә мәшәкатьләр дә артканнан арта барды. Саматның эше бик катлаулы булып чыкты. 2 көннең берендә дигәндәй, әле район үзәгенә, әле Казанга чаба. Колхозга теге кирәк, бу кирәк, аларны булдыру өчен кемнәрнедер җайларга туры килә. Рәхмәт инде Сәгъди абзыйга. Четерекле мәсьәләләрдә акыллы киңәшләре белән һәр даим Саматка ярдәм итәргә тырышты. Ни генә булмасын, нинди генә мәшәкатьләр тумасын, Саимә ай сайын түземсезлек белән балага узуын көтте. Кай вакыт үзендә үзгәрешләр сизеп, дулкынлану кичерде. Әмәтә акланса, Саматка әйтеп шатландырырмын дип ышынып йөрде. Әмма әнә уздым, менә уздым дип йөрүләре организмның чираттагы ялгышуы булып чыга да, Саимәнең кәефе бозыла иде. Мондый көннәрдә ул кырыслана, көйсезләнә, Саматка караңгы чырай күрсәтергә дә күп сорап тормый. Ел ярым тирәсе вакыт йорт салу, аның кирәк яракларын алу, өйнең эшен бизәү эшләре белән үтте. Шулай да ул балага узу өметен күңеленнән чыгармады. Эшләре сайыга төшкәч, бу уй аның бөтен барлыгын билеп алды. Сабыр канатларын сындырды. Бер көнне ул Казанда күп кенә баласыз хатыннарны балалы иткән бик дәрәҗәле хатын-кыз профессор булуын ишетте. Күренеп кайтыйм әле дип тәвәккәлләде. Профессорның эш урынын тиз тапса да, чираттагы кешеләрнең күплеген күреп, гаҗәпкә калды. Күрәсең, балага уза алмый азапланганнар бер ул гына түгелдер. Чират көтеп утырганда ниләр генә уйлап бетермәде. Әгәр син бер кайчанда балага уза алмаячаксың дип әйтсәләр нишләрмен? Әнә, 3нче көн Хәдичә апа аркылы Фәридәнең ишеттергән сүзләре исенә төште. Саматка әйттем әле. Нәрсә? Хатының кысыр булдым әллә? Мин бит сине беләм. Кысыр хатын белән барыбер тормаячаксың. Синең бөтен хыялың тизрәк кулларыңда бала чиеп уйнату. Ә мин сиңа тупырдап торган әллә ничә малай табып бирәчәкмен. Үзең дә ишетәсеңдер. Камилнең минем арттан ничек йөргәнен. Бусагабыздан яучылары үзелеп тормый. Минем синнән башка бер кемгә карамаганымны белеп яшә дип әйттем әле дигән көндәше.
Шыннан да соңгы вакытта Самат та үзгәрә төште шикелле. Күтәренке күңеллелеге, йомшак иркә сүзләр белән эндәшүләре азая бара кебек. Соймә, нигә син балага уза алмыйсың икән дигән сорауы ешайды. Берничә мәртәбә шактый солгалап кайтулары да булгалады. Ярым исрек чакларында сорауларның тагын да авырракларын ычкындырды Самат. Әгәр безнең балабыз булмаса, нишләрбез икән? Синең бу турда уйлаганың бармы? Минем балаларны бик тә яратканымны беләсеңме син? Яшәүнең бөтен мәгънәсе минемчә үзеңнең дәвамыңны калдырудыр. Моның шулай икәнен Соймә белмиме? Ул бит инде яшертен генә күрше авылдагы бер карчыкка да барып карады. Карчык аңа өшкереп ниндидер дарулар биргән иде. Файдасы гына тимәде. Менә хәзер бирегә килде. Чират җитте. Озын буйлы, бик сөйкемле йөзле бу ханым Соймәне зур игътибар белән карады. Аның аналарча йомшак итеп саф татарча сорашулары, кирәкле урыннарны артык авырттырмыйча гына баскылаулары Соймәнең күңелен йомшартып ук җибәрде. Күзеннән яшьләре түгелеп киткәнен сизмичә дә калды. Зинһар ярдәм итә күрегез. Балам булмаса, ирем минем белән тормас дип борчылам. Гәрчә бер-беребезне бик яратышып өйләнешсәк тә, диде ул. Борчылмагыз әле. Илгәре анализлар алыйк. Соймә анализларның нәтиҗәсен көткән вакытта әллә ниләр уйлап бетерде. Күз алдыннан берсеннән-берсе күңелсез вакыйгалар йөрәкне тырнап узды. Саматсыз калу, айсыз, кояшсыз калу белән бер булып тоелды. Бәхетенә, анализлары әйбәт булып чыкты. Бу турыда белгәч, Соймәнең шатлыгы иченә генә сыеп бетә алмады. Тышка бәреп чыкты. Үз гомерендә беренче күргән профессор ханымны рәхмәтен әйтә-әйтә кочаклап ук алды. Ярый, тынычланыгыз. Әле сезнең белән генә эш бетми, акыллым. Ирегезне дә тикшерергә кирәк. Бәлки гаеп аңардадыр. Әгәр ирегез ягыннан бар да яхшы булса, миңа тагын бер килерсез әле. Сөенеченнән Соймә авылга ничек кайтып җиткәнен дә сизмәде. Иренә барысын да бәйнә-бәйнә сөйләп бирде. Аңа да кичекмәстән тикшеренеп кайтырга кирәклекне аңлатты. Самат хатынының сүзләренә рәнҗеп үк куйды. Безнең нәселебездә юк ул кысырлык. Әгәр тикшеренеп йөрсәм, бөтен авыл миннән кычкырып көләчәк. Син шуны телисеңме дип, ярсуын тыя алмады. Юк, җаныем, диде Соймә иренә сырпаланып. Без бу хакта беркемгә әйтмәбез. Самат, минем дә бит балалар сөясем килә. Соймәнең йомшаклыгы Саматның кирелеген җиңде. Ул: ярар, минем иртәгә барыбер Казанга барасым бар. Шунда бер ара табып белешермен дә, җай чыкса тикшеренеп тә кайтырмын, диде. Бер нәтиҗәгә килгәч, икесе дә тынычланды. Соймә Казаннан алып кайткан тәм-томнар белән бәйрәмчә өстәл көйләде. Самат баянын алып өздереп уйнап җибәрде. Ул кичне нинди генә көйләр уйнамады да, нинди генә җырлар җырланмады. Күптәннән булай ял иткәннәре юк иде. Төннәре дә яңа кавышкан, берсен-берсе күреп, сөеп туя алмаган парлар күк иркәләшеп үтте. Соңыннан икесе дә бу төнгә зур өметләр баглап, изрәп йоклап киттеләр. Ире Казанга китүгә Соймә аны түземсезләнеп көтә башлады. Ләкин Самат Казанга барган көнне үк бөтен эшен бетерә алмады. Тикшеренү нәтиҗәләрен алырга соңга калды. Ирен дүрт күз белән көткән Соймәнең соңга калдым дигән сүзләргә ышанасы килмәде. Күңеленә әллә гаип үзендә булып, миңа дөресен әйтергә уңайсызлана микән дигән уйлар да килде. Өстәвенә Самат шактый исереп кайткан иде. Аның үпкә катыш гәрләнеп әйткән сүзләрен тыңлап тору Соймәгә җиңел булмады билгеле. Больше, валлахи дип әйтәм, ул тикшеренү дигәннәреңә ике аягымның берсен дә атлыйсым юк. Аның уңайсызлыкларын, читенлекләрен телгә дә аласым килми. Бу хәлне дустыңа түгел, дошманыңа да күрсәтмәсен. Ярый ла ул сезнең эшләр җиңел. Ир кеше булып карасагыз белер идегез. Сине яратуым хакына гына түздем ул хурлыкка. Анализ дигәннәрен күрмәсәм дә, мин үземне кысыр ирдермен дип һич кенә дә уйламыйм. Әгәр гөнаһ шомлыгына каршы Аллаһның каһәре төшеп, кысыр була калсам да, башка мине борчыма. Асрамага бер бала алырбыз әле, бездән генә калмаган. Нәкъ бер атнадан Саматка тикшеренү нәтиҗәләрен дә күрергә насыйп булды. Аны кабул иткән табиб җыр телле кеше булып чыкты. Котлыйм,
Сіз сирәк очрый торган ирләрнең берсе икәнсез. Орлыкларыгызның ник берсе буш булсын? Хатыныгызның да туфрагы уңдырышлы булса, бала чагаларыгызны каягына куеп бетерерсез икән дип шаяртып алды. Самат бу сүзләрне шулай тиешле дип кабул итте. Чөнки аның үзенә карата һич нинди шиге юк иде. Әмма кәгазь кисәген Соймәнең кулына салганда, ир горурлыгын яшермәде. Табиб әйткәннәрнең бер генә сүзендә төшереп калдырмыйча кабатлады. Тик ярым шаярып, менә шулай җан кисәк. Син дә бик шәп, мин дә бик шәп, бала юк. Әллә тырышуыбыз җитеп бетми микән дип өстәп куйды. Һәр ай сайын яңа өметләр белән балага узуны көтә-көтә, тагын бер ел узып китте. Ай бу елның озынлыгын, авырлыгын ничек иңнәр күтәргәндә, ничек йөрәк түзгән. Бу ике йөрәкне тоташтырган кылларның әнә өзеләм, менә өзеләм дигән көннәре сана бетергесез иде. Өстәвенә Фәридә сүз арты сүз ирештерә торды. Имеш Самат аз гына салып алса, аның белән очрашу җаен эзли. Һич оныта алмый икән. Соймәгә иләнүенә бик үкенә икән. Имеш тагын бераз көт инде дип Фәридәгә ялына икән. Соймә бу сүзләргә ышанып бетми бетүен. Әмма иренең салгалап кайтулары ешая башлагач, чыннан да шулай микән әллә дигән шикләр чүпрәдән уңган камыр шикелле эченә генә сыя алмый тышка бәреп чыккалый. Андый чакта өйдә буран кузгала. Син тыярга уйлыйсыңмы ул Фәридәңне? Мин тәмам гарык аның ишеттергән сүзләреннән. Башка түзәр хәлем юк. Теләсәң нишлә? Я ул, я мин. Җитәр Соймә, тукта. Кайчаннан бирле Фәридә минеке әле ул. Син ни әйткәнеңне чамала? Җыен гайбәткә ышанганыңа шак катам. Ярый, Фәридә белән үзем сөйләшермен. Аның белән талашып йөрмә тагын, кеше көлдереп. Алла хакы өчен тынычлан, мине дә юкка борчыма диде дә, элеккечә иркәләп юатып тормыйча, ишекне каты гына ябып чыгып китте. Иртәгесен икесе дә риза булып, асрамага бала алу хәстәрен күрә башларга кирәк дигән фикергә килделәр. Әмма иртәгә дигәннәре көн арты, көн гел күчә барды. Берәр ай чамасы узгач, Соймә үзендә үзгәрешләр сизә башлады. Тик моны үзе генә белде. Саматка әйтергә ашыкмады. Бер көнне беркемгә дә сиздермичә генә таныш профессоры янына барып кайтты. Авырлы икәненә тәмам ышангач кына шатлыгын иренә әйтергә булды. Саматы кайтышка яңа күлмәген киде. Бәйрәмчә өстәл киләде. Ире капкадан керә-керешкә үк очаркыштай булып, сөенче, сөенчегә нәрсә бирәсең дип аның кочагына атылды. Сайрар кышым, ни сораса шуны. Алайса, син миңа бик күп итеп килки алып кайт, яме? Килки? Бу сүзләр баштарак Саматның аңына барып җитмәде. Инде эшнең нәрсәдә икәненә төшенгәч, ура! Безнең урамда да бәйрәм дип Соймәсен күтәреп алды. Мондый назны Соймәнең соңгы вакытларда күргәне юк иде. Ул Саматның кайнар үбүләреннән, иркә назларыннан, сабый баладай кулларында күтәреп йөрүеннән тәмам иреде. Аннары пышылдап кына: "Мин шундый бәхетле Самат" диде дә, "Бәхетемнән хәтта үләсем килә" дип пырхылдап көлеп җибәрде. Ни өчен бәхеттән үләргә? Бәхетле мизгелдә мәңге калу өчен. Без булайда мәңге бәхетле булачакбыз. Бәхет агачыбызның чәчәк берсе бар. Хәзер шул ырлыктан бәхет җимешен үстерә башлыйбыз. Алма кебек туп-түгәрәк малай алып кайтып бирермен әле, Аллаһы буйырса. Иртәнге дүртләрдә Соймәне тудыру өстәленә салдылар. Зәйтүнә аның артыннан: "Эшеңне озакка сузма, җәһәтрәк кылан. Синең артыңнан ук мин дә килеп җитәрмен" дип хәер фатихасын биреп калды. Соймә Зәйтүнәнең сүзләрен әллә ишетте, әллә ишетмәде, чөнки аның хәле авырайганнан авырая барды. Кан басымы күтәрелеп китте. Берничә укол кадаганнан соң бөтенләй хәрәкәтсез калды. Акушерка хәлне бик тиз төшенде. "Без сине монда йокларга алып килдекмени? Йокыңны караватта туйдырырга иде. Әйдә, уян, тиз уян. Үз эшеңне үзең башкар. Безгә генә салынып ятма. Балаң юлда бит инде. Булай тик ятсаң, ярты юлда буылып үләчәк" дип, Соймәнең ике битендә шактый сизелерлек итеп чәбәкләп алды. Авырайган күз кабакларын көч хәл белән күтәреп, Соймә күзләрен ачты. "Нишлим соң?
хәлем юк ич, ярдәм итегез. Үзем үлсәм үләрмен, улымны Саматым өчен исән калдыра күрегез. Кара син аны, үлсәм үләрмен имеш. Җиңел генә үлеп котылмакчы. Баланы табу гына түгел, аны кеше итәсе дә бар әле. Барысында Саматына ансат кына калдырып китмәкче. Ярар, ял иттең, хәзер бөтен көчеңә көчән. Менә шулай. Булдырасың бит, булдырасың. Акушерка әле назлап, әле ачуланып, Саимәгә көч бирергә тырышты. Шәфкать туташында яныннан җибәрмәде. Алар шулай шактый озак азапландылар. Инде баланы кулга алабыз дип торганда, бүлмә ишеге шыгырдап ачылып китте. Борылып карасалар, Зәйтүнә. Сез мине бөтенләй оныттыгыз. Көтеп сабырлыгыбыз беткәч, кызым белән Аллага тапшырып, үзебез юлга ашыктык. Әле ярый баламны ике арада төшереп калдырмадым. Тизрәк, башка тотып торыр хәлем юк дип, икенче өстәлгә барып ятты. Табибларның игътибары бер ара Зәйтүнәгә юнәлде. Саимәнең эчендә нәрсәдер өзелгәндәй булды. Ул суга батып баручы кеше кебек, куллары белән каядыр тотынырга теләде. Бала елаган тавыш ишетелде. Бөтенесе җиңел сулап җибәрде. Аллага шөкер, бала да, ана да исән. Менә нинди матур кызың бар. Ә син малай да малай дисең. Беренче баланы кыз итеп без бик бәхетле аналарга гына бирәбез. Саимә табибларның ни әйткәннәрен аңлап бетермәде булса кирәк. Ниндидер газаплы елмаю белән хәрәкәтсез ята бирде. Ләкин табибларның Саимә янында озак кайнашырга мөмкинлеге юк. Икенче өстәлдәге Зәйтүнәнең кем әйтмешли куәт чиләге тулып ашкан иде. Саимәнең кызын бер акушеркагамы, санитаркагамы тоттырып, барчасы Зәйтүнә янына җыелды. Зәйтүнә бәбиен җиңел тапты. Тагын бер кыз. Кая, кызымны карыйм әле дип, Зәйтүнә кулын сузган гына иде. Беренче өстәлдә ятучы Саимә әллә саташып, әллә авыртуы басыла төшеп, урыныннан тора башлады. Моны күреп алган табиблар аңа ташландылар. Күпмедер вакыт ыгы-зыгы булып алды. Балалар кулдан кулга күчте. Бәбиләрнең икесен дә бергә алып чыгып киттеләр. 20нче гасырның 50нче еллары иде бу. Саимә кызын беренче мәртәбә кулына алгач, үзен дөньядагы иң бәхетле кеше итеп сизде. Баласы башта имен капмыйчарак маташкан иде. Соңыннан дөньяга килгәч, ашарга кирәктер дигәндәй, имене сурырга тотынды. Зәйтүнәгә дә кызын китерделәр. Кызын күрүгә, әйтәм, аны бик җиңел таптым. Бер йомарлам май кадәр генә икәнсең дип сөйләнде ул. Ә Саимә баласыннан килгән татлы искә уеп, күзләрен йомган, кызының җылы, дымсу бите аның күкрәгендә ята. Шушы рәхәт җылылык, йомшак сулышы, сизелер-сизелмәс кенә типкән йөрәк тибеше Саимәне күкнең 7нче катына күтәргән. Әгәр шушы минутта аның баласын тартып ала калсалар, бала белән бергә йөрәге дә йылкынып чыгар иде мөгаен. Зәйтүнә күрше караватка еш-еш күз төшергәләп алды. Ә инде Саимә күзен ачкач, Саматың дим, ничек очып килеп җитми тора әле, әйтеп өлгермәгәннәрдер диде. Әйе, Саматым сөенер инде. Кызыбыз нинди матур, шулаймы Зәйтүнә апа? Шулай, Саимә. Бик авыр тапкан идең. Олырак булган икән шул бәбиең. Ничә кило диделәр? Эй, анысы нигә кирәк аның? Шулай инде. Сау-сәламәт булсыннар да, Ходай бәхетләрен бирсен. Саимә белән Зәйтүнә хастаханәдән бер көнне чыктылар. Аларны Самат, Шакир белән сөйләшеп, икесенә ике ат куып йөргәнче дип, үзе генә алып кайтырга булды. Өйдә тәмле ризыклар пешереп, мунча ягып торырга Хәдичә апасын калдырды. Бик тырышты Хәдичә. Аягы җиргә тимәде, кулы кулга йыкмады. Кар базыннан иртән сауган куе сөтен алып менде. Мишкә казның баш, аяк, канат һәм эчке әгъзаларыннан аңа бераз бызау ите дә кушып, зур гына шулпалы бәлеш ясап тыкты. Вак итеп токмач кисте, аш салып җибәрде. Кайтып керешләренә бәби мунчасында өлгертергә тырышты. Ярый әле булышырга дип, Гайша ахирәте керде. Саимәсез торган бер атнада өйдә шактый тәртипсезлек барлыкка килгән. Гайша тегендә монда аунап яткан әйберләрне кием шкафларына, кайберләрен өйдәге шиләргә алды. Аннары бик әйбәтләп өй белән мунча идәнен ышкып юды. Шишмә шактый ерак, көянтә су ташу гына да күпме вакытны ала.
Әмма Гайша бу изге эшкә катнашуына сөенеп йөрде. Менә кайтып та җиттеләр. Самат төшереп җибәрә күрмәгәем дип, баласын сак кына тотып, шатлыгыннан авызын колагына кадәр йырып, ишектән килеп керде. Хәдичә апа, менә безнең 4 күз белән көтеп алган багалмабыз. Ал кулыңа, аш битен. Бик тә күрәсем килә. Юлда ачып карарга Сойма рөхсәт итмәде диде дә, баланы Хәдичәгә сузды. Алар артыннан шиксез бәхетле йөзен балкытып, Сойма килеп керде. Самат җаным, бар, Зәйтүнә апаларны илтеп куй инде, көтәләрдер. Кайткач туйганчы карарсың. Үз нәниңне кулларыңда йөртерсең. Әле аның имчәк сурганын күрсәң, исләрең китәр. Күзләремә карап, шундый тәмле итеп суыра мин сиңа әйтим. Ярар сандугачым, кайткач мин сиңа бер кызык хәл турында сөйләрмен әле. Ә хәзергә очтым диде дә, Самат шактый биек баскычтан 2 генә сикерде. Зәйтүнәләрнең дә капкалары төбенә кадәр ачылган. 2 яшьлек кызыннан кала башка балалар урам якка чыгып тезелешкәннәр. Кыяфәтләренә караганда, әниләрен көтү шактый ялыктырган ахры. Битләре кызарган, туңганнар. Атны күрүгә 4 яшьлек Әхмәткә кадәр борын астындагы куе юешлекне теле белән ялап алды да, «Әни тайта! Бәбәй алып тайта!» дип кычкырып җибәрде. Балалар гөш килде. Бу тавышка ишек алдында йөргән әтиләре дә кызу-кызу атлап, Зәйтүнәсе янына ашыкты. Баланы кулына алып, «Ярый Самат, рәхмәт сиңа. Әйдә өйгә кер, бәби тәпиен юып алырбыз. Зәйтүнә, тотын миңа. Балалар, әнигезгә булышыгыз» дип өйгә ашыкты. Кая инде ул Саматка анда кирип туру? Аның күңеле күптән баласы белән Сойма янында ич. Ул атын җайлап кына бырды да, элдертте генә. «Әйдә, малкай!» Сойма ире кайтып керүгә, тизрәк баланы күрсәтергә ашыкты. Самат баланы кулына алуга, «Минем дә балам бар, мин дә әти кеше, нинди матур кыз алып кайткансың. Кыз димәктән, бая әйткән кызык хәлне сөйлим әле. Үзең беләсең, без гел малай көттек бит. Больницага килеп керүемә, сестра чыкты да, кызыгыз бар, котлыйм ди. Мин аны янымда басып торган кешегә әйтә дип торам. Миңа әйтәдер дип башыма да китермим. Каян килеп минем кызым булсын ди, бөтен авыл белән малай көткәндә. Сестра, сезгә әйтәм, сезнең кызыгыз бар дип кабатлагач кына айнып киттем. Ни өчен кыз дип әйткәнемне сизмичә дә калдым. Без иратлар, ни өчендер беренче балабызның малай булуын телибез бит. Бу ниндидер ялган горурлыктыр күрәсең. Минем күңелемнән дә мизгел эчендә кимсенүгә охшаш уйлар үтте. Хәтта атна буена нишләп кыз булган, әник малай түгел дип уйлап йөрдем бит. Фәкать баланы кулыма алгач кына, үз баламны кочагымда тойгач кына, аның кем булса да улы бәхет икәнен аңладым. Бу минутларда җаным сөйләп, аңлатып бетергесез, шиксез рәхәтлек кичерде. Рәхмәт Соймам диде. Бәхетле көннәр тиз үтә. Самат эшеннән кайтып керүгә, авызын йырып, баласы янына килә. Нишләтергә дә белми сабыен. Йокламаган чагы булса, кызы белән сакаллап сөйләшә, иреннәрен төрле кыяфәткә кертеп, әллә нинди авазлар чыгара. Бу көннәрдә Самат белән Сойманың йөрәге бер булып типте. Авылда алардан бәхетлерәк кеше мөгаен юк иде. Әйе, юк иде. Баланы алып кайткан көннән Шакир үзен сәер тота башлады. Бәбине Самат кулыннан алуга, аның юрган пычмагы белән ябылган йөзен ачып карады да, «Мунчаны тымалап кайтыйм әле, ә сез балалар әниегезгә булышыгыз, мин хәзер керәм» дип чыгып китте. Арада әниләрен иң сагынганы Әхмәт булды. Шишенеп тә тормастан әнисенә килеп сарылды. Әллә бәбидән дә көнләшеп куйдымы? Еламсырап, такмаклый башлады. «Әни, безгә бәби кирәкми. Билсин аны теге апайга» дип күршеләре Гафифәгә күрсәтте. «Мин аны ялалтмыйм, кәкәй ул». Өйдәге ыгы-зыгыга караватында йоклап яткан 2 яшьлек Фәния елап уянды. Ана Әхмәтен җитәкләп килеп, кечкенәсен кулына алды. «Мин сезгә тәти бәби алып кайттым. Аның сезгә тәмле мәмиләре бар.
Хәзер мин аларны сезгә өләшәм дип, үзенә китерелеп тә ашамыйча сакланган конфет печеньеларны Әхмәт белән Фәниягә бүлеп бирде. Ул арада «Мин зур үстем, бер дә җыламыйм» дип торган 6 яшьлек Наил күчтәнәчкә кулын сузды. Аңа да өлеш диде. Бер конфеты белән печеньесын ашаганнан соң, калганнарын хәсиятләп кесәсенә салып куйды. Өлкәнрәкләре бәби тирәсендә этешә-төртешә, һәр кайсы якынрак килергә тырышып мәш килде. Ә бәбинең бер ни дә гаме юк. Мәш-мәш килеп йоклавын белә иде. Йокы аралаш көлгәндәй итә инде әллә. Балалар шуңа сөенеп, «Әни, бәби көлә! Әни дим, без аңа исем таптык инде. Әтигә әйттек, сиңа да әйтикме? Күрше апай да белә. Ания ул, Ания» диештеләр. Мин риза, балакайларым. Бик матур исем тапкансыз. Әтиегез нәрсә дип әйтер бит? Бу юлы исем кушарга безнең чират. Син малай бәби алып кайтканда, әти үзе куша ич. Бу исемне мин дә бик ошаттым. Фәния, Ания килешеп тора дип, бу сезгә күрше Гафифә апалары да кушылды. Шул чак Шакир килеп җитте. Җәһәт кенә чишенде һәм бәби янында тукталып бераз карап торганнан соң, берни әйтмичә өстәл янына килеп утырды. Бу хәл Зәйтүнәгә ничектер сәеррәк тоелды. Кызыбызга шатланмадыңмы әллә атасы? Әллә авырып торасыңмы? Бер сүз дә әйтмәдең. Аллага шөкер. Бәбиебез сау-сәламәт. Монысы бәлки төпчегебездер. Башкаларыннан ябгырак, кичкенәрәк булып туды. Төзү материаллары алдагыларга мулдан киткән ахры. Шуңа күрә монысына мая әзрәк калгандыр. Башкалар шикелле ашамсак та түгел. Бик аз имә дип Шакирны көлдерергә тырышты. Әти кеше чәй янында да ачылып китмәде. Башка вакытларда кыймакны мактый-мактый ашарга ярата иде. Бу юлы аңа да исе китмәде. Баланың исеме турында сүз чыккач та кушылмады. Ничек телисез, шулай кушыгыз дип, өстәл яныннан торып ук китте. Зәйтүнә ни уйларга да белмәде. Баланы табуга каршы түгел иде бит үзе. Әллә хәзер фикер үзгәрде микән? Еллар ярлы, 7 баланың тамагын туйдырып, өс башын карап тору җиңел түгел. Колхоз эшләгәнгә берни бирми диярлек. Зәйтүнә шулай уйланды. Шакирның кыланышлары өчен күршесе алдында уңайсызланды. Шакир тәмәкесен тартып кергәч, тагын бәби каршына килеп басты. Әллә бик текәлеп караганга, әллә вакыты җитепме? Бала кычкырып елап уянды. Ни булды, балакаем? Булай әши итеп елаганың юк ие дип, аны ана кулына алды. Имзергә теләде. Юк, сабый имчәкне алмады. Үзгәләнеп елавын дәвам итте. Астындагы чүпрәген алыштырып, урынын җайлап карады Зәйтүнә. Әмма бәби елаудан барыбер туктамады. Бу хәл исә Әхмәткә җитә калды. Әйттем бит кәкәй бәби дип. Әнә акла да акла. Мә конфетең дә киләкми. Үзең аса дип, кесәсендәге конфетны бәбигә табаргытты. Кечкенә Фәния тәмам аптырап, үзе дә елап җибәрергә җитешеп, бәби яныннан читтәрәк торган әтисенә елышты. Нишләргә белмәгән Зәйтүнә: Шакир, син аңа озаклап бик текәлеп карап тордың. Әллә күзең тиде микән? Мә, кулыңа алып, куйныңа кысып кара әле. Бисмиллаңны әйтеп, үф-үф иткәләп карасаң, бәлки тынычланыр диде. Нишләп минем күзем тисен аңа? Мин бит сокланып карамадым. Күзне аны артык сокланып карасаң гына тия диләр. Вакыты җиткәч туктар әле. Мин бер әйләнеп кайтам дип, киенергә кереште. Баласына булай ихтибарсыз булганы өчен Зәйтүнә Шакирны күңеленнән генә битәрләп алды. Үзе бит бала табу йортына ничек ашкынып илткән иде. Юлда: «Эй әнкәсе, маладис бит син, төшереп кытылу ягын карамыйсың, бөтенесен табып барасың» дигән иде. Ә хәзер Шакирны әйтерсең алыштырганнар. Төсе качкан, әллә чыннан да чирли микән? Шакир чыгып китүгә, ни гаҗәп, бала елаудан туктады. Бераз киреләнеп маташканнан соң имчәкне дә алды. Имә торгач, йоклап ук китте. Ире соң гына кайтты. Ул нык исерек иде. Кайры тунын салып идәнгә атты да, шуның өстенә ятып, гырлап йоклап китте. Зәйтүнә аның бераз солгаларга яратуын белсә дә, бүгенге кыланышын һич аңлый алмыйча гаҗизләнде. Ни булган? Нигә балага салкын? Салкын гына түгел, бүрегә караган күк карады бит. Тикмәгә генә борынгылар,
баланы ата күңеленә якын итсен, атасына охшасын дип әйтмиләрдер шул. 6 бала табып бу хәлне күрмәгән ана нишләргә белмәде. Күңеленә шом йөгерде. Төнге 12ләрдә бала имезергә торгач, идәндә кадерсез яткан ирен жәлләп үз янына чакырды. Менә шул чак айнып бетмәгән Шакирның теле ачылды. Зәйтүнә, бала минеке түгел. Әйт дөресен, кем баласын алып кайттың син? Син нәрсә? Тиле бәрән орлык ашадың мәллә? 40 яшемә җиткәндә мине кем дип белдең? Нигә мыскыл итәсең? Ямлы көнемнең ямен аласың. Балалар ишетсә ни уйлар? Йорттан бәрәкәт качар, рәнҗетмә мине. Бала имезгән ана рәнҗише буш калмый, Алла сакласын. Зәйтүнә гарләнеп, елап ук җибәрде. Шакир аны юатмады да, ачуланмады да, ул нәрсәдер аңлап бетерә алмый иде булса кирәк. Гомер кыланмаганны, әллә ничә тапкыр тәмәкесен сүрсетте. Бу төн икесе өчендә авыр, үтә дә озын булды. Иртәгесен Шакир, маллар карагач, чәй эчәргә дә кермичә эшенә, атлары янына ашыкты. Аларның пышкырып каршы алуларыннан, борынга бәреп кергән җылы тирес исеннән Шакирның күңеле хушланып, җиңләеп киткәндәй булды. Кечкенә тәрәзәләрдән юл-юл булып төшкән кояш нурлары абзар эчендә үзенә бер хозурлык тудырган. Читтәрәк торган кашка янына килеп, ялларын бармаклары белән тарады. Әтегесе йомшак иреннәре белән хуҗасының яңакларына, кулларына кагылды. Субханалла, син дә түгәрәкләнеп киләсең. Тиздән безгә нәни кашкаңны бүләк итәрсең дип, атның тулып торган кырсагын сыйпады. Күз алдында, теләсә теләмәсә дә, бала имезеп утырган Зәйтүнә пәйда булды. Бугазына төер утырды. Хәтта кашканың муйныннан кочаклап елап җибәрә язды Шакир. Нишләдем соң мин? Зәйтүнәне нахакка рәнҗеттем түгелме? Кая инде ул аңа җүнсезләнеп йөрү? Эй тулы бала чага, абзар тулы мал-туар. Өстәвенә сагалап борчып торам. Юк, Зәйтүнәнең пожалый гайбе юктыр. Бусы башка балаларыбызга охшамаган икән, нишлисең инде? Аттан ала да туа, кыла да туа диләр түгелме соң? Насыйбы шулдыр. Әйеме кашкаем? Шакир атыннан киңәш сорагандай, аны муйныннан кычып алды. Үзен сүзсез тыңлап торучы кашкага бу минутта рәхмәтле иде ул. Тиз-тиз эшен бетереп, махмырдан башы чатнаса да, кибеткә туктамыйча өенә ашыкты. Ялан аяк баскыч башыннан песен шәптереп торган Әхмәт әтисен күрүгә сөенеп: "Әти, калайлы? Тамсылал тама. Тамсы тулында бел җыл беләм мин. Тамсы тамуыңны ялатам. Әзешләлгә күп йоклалга тәмле асалга ялатам", дип токмаклап куйды. Әтисе аны яратып күтәреп алды да, көлә-көлә: "Югылым, син дөрес җырламыйсың. Ул күп эшләргә, аз йокларга яратам" дип җырлана дип төзәтмәкче иде, малае һаман үзе белгәнчә токмаклавын дәвам итте. Өйдә тынлык. Өлкән балалар мәктәпкә киткән. Фәния ишекле түрле йөреп, куйнындагы курчагын йоклата. Зәйтүнә күренми. Бишек җәймә белән капланган, димәк бала йоклый. Әхмәт кенә әтисе тирәсендә бетерелә, һич тынга бирми. "Әти дим, әни сиңа Күлсә апайдан далу алып сыкты. Синең басың авылта ди, далу киләк ди. Мин аның кайда икәнен беләм, әнә скафның иң басына куйды." "Әниң кайда соң, улым?" "Ул монсада. Әнә теге кәкәй бәбинең сүпләкләрен юа." Шакир әкрен генә бишек янына килде. Җәймәне күтәрде. Гөнаһсыз норасы тирән тәмле йокыда. Күкрәк баласының күзенә генә хас баш әйләндергеч татлы исе күп хатирәләрне күз алдыннан уздырды. Әмма баланың йөзе Шакирның күңелен үзенә тарта алмады. Бу юлы озаклап карап торасы итмәде. Бишек каплау өчен сак кына ябып, Фәниясен кулларына алды да уйга калды. Нишләп бу бала миңа ят? Әллә бүлнистә алыштырганнармы? Алай да булырга мөмкин бит. Алай дисәң, Самат хатыны белән икесе генә яттылар бугай. Ничек кенә ачыкларгасың моны? Юк, бүген бу турда сүз куертырга ярамас. Башымның да рәте юк. Хатынны да өсте-өстенә борчу җүнлелеккә итмәс.
Шулай уйланып утырганда, шиләк тулы кірін күтәреп, Зәйтүнә килеп кірді. Һәм бер ни булмагандай: "Шәйдә эчми киткәнсең. Кичәге томашаңнан башың тубалдыр. Шкафтан ал да, үз җаеңны үзең кара. Мич алдында аш бар, алып аша. Балалар кайтышка бәрәңге пешерергә кирәк", диде. Мине бик ачуланма инде, карчык. Ир кеше ни уйламастан ни әйтмәс. Бәби тәпи юабыз дип, кичә артыграк киткән. Килештеләр шикелле. Көн артыннан көн үтте. Әмма Шакир күңлендәге шигеннән арына алмады. Киресенчә, ул һаман тирәнәя барды. Кайвакыт атналар буе эчте. Үзе өйдәгеләрнең берсенә дә каты бәрелмәде. Кечкенәләргә кесәсендә берәр генә булса да конфеты табылып торды. Тик бишек ягына кырын күзендә салмады. Хатынына җаны иремәде. Зәйтүнәнең артык түзәр чамасы калмады. Ире гадәттәгечә исереп кайткан кичтә ишектән керә-керешенә акаеп карады да, "Оятсыз, җир бит", дип битәрләргә тотынды. "Һәр көн дуңгыз булганчы эчәргә күпме акча кирәк? Әйт дөресен, нинди акчага эчәсең? Балаларыңнан ыял әзрәк. Урамга чыгарлыгыбызны калдырмадың бит инде." "Эчсәм синекен эчмим. Кибетче Сәлимә куены. Вакыты җиткәч туктармын." Менә хикмәт нәрсәдә икән. Әйтәм җирле миңа синнән кабер салкынлыгы. Сәлимәсен әйтер идем. 7 бала атасыннан башка ир беткәнме аңа? Иртәгә үк кибеткә төшеп, сидереп сидегенә утыртмасам, Шакир хатыны дигән исемне күтәреп тә йөрмим. Караны, икегезне бер юлы адәм мәсхәрәсе итәчәкмен. Эй, җүләр. Шуны аңларлыкта баш юкмыни? Сәлимәнең куен кенәгәсе турында әйтәм мин. Эчкән сайын ул шул кенәгәсенә кешеләрнең бурычын язып бара. Бурычка эчәм мин, беләсеңме? Бурычка. Тинтәк баш. Тинтәк булмасаң, балаңны алыштырганнарын сизәриең. Хайваннарда үз балаларын таный. Бездә бит Саматлар кызы. Бер көнне кәнсәгә кирип, Саматка бик озак карап тордым. Бездә точно Самат кызы. Ә безнең кыз алардадыр. Ул көнне мин аңа берни әйтә алмадым, кыюлыгым җитмәде. Һәм менә иртәгә үк өйләренә барам да, кызларын карыйм. Безнеке булса алам да кайтам. Соймәсен әйтер идем. Ярый, синең надан башың уйлап җиткермәгән ди. Ул бит укыган кеше, укытучы. Адәм мәсхәрәсе. Бәлки аның кызы үзенекедер. Әллә өченче бала табучы булдымы соң? Дип, исерек баштан бүтән ичендәгесен ниндидер бер зәһәрлек белән ачты да салды. Зәйтүнә елардай булып тизеп китте. Аллаһ хакы өчен туктат бу җүләр сатуыңны. Бүлнистә без Саймә белән икәү генә яттык. Мин аңышмасам да ул чамалары. Имезгән чакларында баласыннан күзен алмыйдыры. Ялгышып кына да минем кызны тотып карамады. Ә мин гомерем буе рәтле йокы күрмәгән нәрсә, бала табу газапларыннан кытылуга бу юлы да изрәп йоклап киткәнмен. 2 елга бер генә бала тапканда гына туйганчы йокы эләгә бит миңа. Тагын шул, бала имезгәндә ширм иткәлә балам. Калган вакытларны, аяклар йөгерүдән, куллар эштән бушамый. Эй тулы мәшәкать тә мәшәкать. Аңгыра булмасаң да аңгырасың. Ничәмә еллар авыру әнкәйне карадым. Авырсынмадым, үзең беләсең. Төннәр буе син йокы күрсәтмәдең. Бер туймас җан булдың. Шуңа күрә бала ташудан бушый алмыйм. Ярыйла син һәр көнне көндез гырлап йоклап аласың. Сәлимә юкка гына куен кенәгәсеннән эчермидер әле. Ирләрне бик ярата диләр аны. Тагын менә нәрсәне исеңдә тот. Әгәр Саматларга барып тавыш чыгарып йөрсәң, риза бәхил түгел. Саймәсе безнең Нуриянең клад җитәкчесе, тегесе колхоз хуҗасы. Нинди йомыш булса да шуңа барабыз. Әгәр дә инде син уйлаганча булса, беренче булып безгә алар килеп җитәр ие.